Müslimde Татарстан Республикасы рәисе каршында эшләп килүче татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре буенча комиссия ярдәме белән Экфолог исемле бөтен Россия балалар һәм яшьләр этник урак фестивале үткәрелде. Фестиваль кысаларында Мөслимгә алдыңлар хәрәкәт активистлары да килде. Мөслим алдыңлары күрше-тирә район шәһәрләрдән 100дән артык егет кызны кабул итте. 9 районнан килгән командалар Мөслим белән таныш исемле квестта катнаштылар. Biz bugün bulduk Mizgil молодежи центрда. Biz şunda quest oynadık, ballar jıydık. Потом biz gittik парк Победаға, şunda oynadık quest. Изначально я думала, что Муслиму это село, но как только мы здесь оказались, я поняла, что это очень хорошее пространство. Тут есть множество разных мероприятий, которые проводятся, здесь хорошая база для детей. Мне очень понравилось, потому что это очень зеленый такой. Her rayon türlü komandalarga bölüngeçin, alar türlü rayon bilen birgeliktiler. İngilizceden alar komanda içinde işçilerge öğrendiler, birge söyleşirge, kommunicировать ettirge. Квест майданчыкларын узганнан соң алдыңгылар хәрәкәте командалары Мөслимирәк скверына җыелдылар. Кунакларны район башлыгы Альберт Хужин да сәламләде. Без гурланабыз менә сезнең белән. Сезнең балаларыбыз белән, безнең укучыларыбыз белән, безнең алдыңгыларыбыз белән. Чөнки сезгә бөтен ышаныч, бөтен таяныч без карап торабыз. Бәлки каядыр инде безнең уйлаулар туры килмидерме? Без кортларча, әтиәниләрчә бу ярамый, чәчеңне зәңгәргә буяма дип әйтәбез дирәйме? Тырнагыңны киләмә, кирфек үстермә. Но сез бер нәрсәгә дә карамыйча үз юлыгыз белән барасыз. Бу бик сөенечле. Скверда узган чара барышында кунакларны Мөслим районы алдыңгылар хәрәкәте җитәкчесе Алсу Бубекова сәламләде. Шулай ук кунаклар үзләренең хис кичерешләре белән дә ортаклаштылар. Мы были удивлены, на самом деле мы впервые, дети у нас тоже из Азнакаева, и думаю, не только мы, в Муслимском районе мы были удивлены, что у вас все так красиво, благоустроено, новый молодежный центр, музей, классные парки. Да, шуның хәтле рәхәт, мондагы атмосфера мәңгегә минем күңелемдә калыр. Рәхмәт бик зур халык бөтенегезгә дә. Игоревна белән Альберт Робертовичка отдельный бик зур рәхмәт. Тантаналы чара бүләкләргә бай булды. Биредә фестивальгә килгән командаларга рәхмәт хатлары һәм татлы күчтәнешләр тапшырылды. Чара алдыңгылар хәрәкәтенең кагыйдәләреннән берсе булган флешмоб белән тәмамланды. Чараның икенче өлеше район мәдәният йортында узды. Экфолог фестивале Илдар Сәгъдиев җитәкчелегендәге Холодный драйв төркеме башкаруында Россия һәм Татарстан гимннарын башкару белән ачылды. Фестивальдә Мөслим, Азнакай һәм Казан шәһәреннән, Башкортстанның Туймазы шәһәреннән килгән 11 төркем укучылар рок стилендә фольклор композицияләрен башкардылар. Фестивальдә катнашучыларны Татарстан Республикасы рәисе ярдәмчесе, алдыңгылар хәрәкәте балалар һәм яшүсмерләр бөтен Россия иҗтимагый дәүләт хәрәкәтенең Татарстан бүлекчәсе рәисе Тимур Сулейманов һәм район башлыгы Альберт Хужин сәламләде. Разрешите от всей души еще раз вас всех поприветствовать. Сказать большое спасибо тем, кто приехал сюда из других районов Республики Татарстан. Сказать большое спасибо хозяевам Муслимовскому району, первому Муслимовского района. И, конечно, пожелать удачи артистам, которые сегодня будут нас радовать своим творчеством. Төркемнәрнең чыгышлары төгәлләнгәннән соң тамашачылар алдында фестивальнең махсус кунагы Гауга төркеме чыгыш ясады. Соңыннан җиңүче төркемнәргә чараның 1-3 дәрәҗә дипломнары һәм логотиплар төшерелгән кубоклар бирелде. Шулай ук төрле номинацияләрдә җиңүгә ирешкән аерым башкаручыларга да дипломнар тапшырылды. Фестивальнең гран-при исеменә Илдар Сәгъдиев җитәкчелегендәге Холодный драйв төркеме лаек булды. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.